Иң шәп бесен савусылар, иң остас конворт сисүселәр, иң етет саңгысылар, иң яхшы олатай өләсәй. Кемдер турында һөйләйһең ул? Без бит шәп баксасылар эзләйбез. Әлдә искә төшердең етмәһә, шәп баксасылар үзләре. Кайда инде улар? Кайда булган Күгәрсен районында? Үзең бар. Мин арырак китәм. Елайырга 5 кыз үстерәләр. Бер өйр йылкы асрайлар, кымыз бешәләр. Исмаһам свежий кымыз эсеп кайтырмын. Эй, тукта. Без бит бакса турында һүз алып барабыз. Баксалары ла бар, гектарлап. Кәбестәләре, картофтары тумарлап, кыяр помидорлары тәгәрләп ята. Әйдәң олай булгас, озакка һузмайык. Кузгалдык, иттек елайырга. Юк, Күгәрсенгә. Һоң юлыңга бит инде улар. Гаилә баксаһын эзләп, республиканың нинди генә районнарына барып сыкмайбыз. Бүген без Елайыр районы Искужа авылында. Хәдисә һәм Альфред Алсыновтарның ихатаһы эргәһенән олы юлдан үткән һәр кем ошында тәгәрләшеп яткан кәбестәләрне күреп, хокланып үтә торгайны. Күптән түгел монда теплица калкып сыккан. Бул теплицала нимә үсә икән? Карайык әле. Бай баксанан ярдәм кирәкмәйме? Һаумыгыз. Һаубыз. Менә бит, ниндәй мул уңыш. Ни өчен бакса белән шөгыльләнергә булып киттегез? Авыр yerinde бакса гына түгел, мал менән дә шөгыльләнәбез, йылкыбыз да эшлегенә. Бер башлап 12 башлап тотабыз, бияһен дә һавыштырабыз. Ну бакса белән үстереп китү сәбәбе шундалыр инде. Гаиләбездә гел кызлар, 5 кызым бар. Үзегез япь-яшь кенә, егет менән кызым. Кемнең идеяһы булды? Альфредтеңме, һезнеңме, Хәдисә? Баксаны үстерү минең идеяла булды. Иптәшем тәүдә хупламаны ул. Бакса эше мәшәкать кенә бит инде. Әйе. Әһел һөнәрегез буенча кем? Бухгалтерда хатусылар. Универсаль. Универсаль. Альфред, һез кем? Шофер булсын, алаптан завгар булсын. Ишеткәнем бар, иң яхшы фермерлар шоферлардан сага дип. Дөрес әйтәләр. Шофер техникум биткән завгар булсын. Иң беренче кәбестә үстердегезме? Нимә үстердегез иң беренче? Без кыярдан башлап киттек. Баклажан да үстердек, перс да үстердек. Үстермәгән нәмә алманы кызык өчен үстереп тагыранык. Әле нимәләр үстерәгез? Основной картоф кәбәттә без. Бу үзегез эшләнгән теплица, бер дә хатып алынган түгел, бернинди дә тимер дә юк монда бит, агастан эшләнгән, корылган. Ел һайын ябагыз инде бит, пленка менән. Менә шу тимер торбалардан ут ягабыз да. Ике яктан тимер торбалы, мейес эшләгәнһегез, йылыту системаһы бит. Касанрак башлайыгыз? Гыйнвар, февраль, март. Быел һуңланганык, йер ялынманы. Уталманы, азалатты. Әйе. Былтыр 9 майга үзе сыгарып атты. Без бит инде тамашачыларга таныштырып кына йөрмәйбез. Һезнең баксаның зурлыгын, матурлыгын гына күрһәтмәйбез, ниндәйдер файдалы кәңәш тә бирергә тырышабыз. Әле менә ниндәй эшләр монда иң кызу мәле? Нимә эшләп була бuna? Кисә поливать иткәнек, бүген үзе пасынка иттергәк. Әйе, бигрәк йөздергәнсә куйганһыгыз, һауды шулай күп куяһыгыз инде бит. Мин күп куйдым да, арадан йөрен йомшартам. Тын алган өчен бит. Тын алган өчен, әйе. Елда бер үгәрсене ошайтып үстерәбез әлек. Әйе. Томалар бутак калдыра торгайны. Әйе. Хәзер калдырмайбыз. Бер һабак кына калдырагыз да инде бит. Хәзер бер ошайтып, берәү калдырабыз, ама асты япракларын без алабыз. Хатта япрактарын да алып ташлайбыз. Зыян булмаймы ул? Юк. Булмай. Безнең кыяр үсүгә туймай. 5 метр, 6 метр, 10 метр атып үсеп китә. Менә монда кыяры калды бит, әрәм булмаймы? Кырыккан һабагы. Менә бит. Калсын, унан зыян юк, менә булары бирә. Если уны калдырһаң, буларын хулта. Суга бит ошайтып без кыркабыз да. Шунан менә хәзер безнең анда еп тә бәйләп куелган уңай гына. Менә ошайтып. Сисеп еп ошайтып аска төшерәбез. Әйе, ана күргәнем бар. Бу артык һабакты? Биргә үрелдереп алып барабыз. Астына үрелдерәгез инде, шулай да? Менә август айына тиклем шул сентябрьгә тиклем ана шул көн һавыткасы ошай бара. Үсәлә инде. Агыр су бирә утыра. Әйе, бундан урап куяһыгыз инде. Әйе, бuna ошай үрелдереп алабыз, үрелдереп киттик та шулай. Әйе. Елда шулай. Һезнең тупрак та көл һугына төстә, кара янып торган тупрак та түгел бит. Әйе, менә бит. Нимә менән ашлайыгыз? Язгын шул көл халып эшләйбез. Көл ярата инде, кыяры бит. Шунан нәй халабыз. Тирс. Хәердән тигәген. Әйе. Шыйыклап шуны куйыштырабыз. Әсетиптән нитмәйм, шунда халамда. Һауга шыйыклайыгыз да. Насмен шыйыклайбыз. Күл үзегездәге һауга кытлык юк? Насос исән булганда электричество өзелмәһен бит. Электричество түгел, бензин насос. Бензин насос. Ул тагыла экономнарак түгелме? Әллә шулай торган уйланып бензин насос алдык. Электрический менә күп булыштыр. Яш булдыла. Яш булдыла. Үстергән кыярды. Хәзәйкә базарга йөри.
Базарға үзе торып хата инде. Үзе торып хатанасында höтөн каймагын, коротун кушуп. Ниндейдер оешмалар, нидер үзләре һезнең белән килешү төзеп сатып алмаймы? Райпо менән былтыр нитеп төзеп, шул картоф, сөгелдер, кишер, сдавать дигәндә. Туйларга заказ итеп алалар. Туйдарга. Менә бу ниндәй сорт бик теге озын да түгел, матур гына, бына тозларга да ярайдыр мөгаен. Тозларга да бул сортлар корнишон дип аталар. Корнишон. Голландский сорт. Менә без Уфанан бер бакса дигән магазиннан голландский сортлар алабыз, менә улар әйбәт. Әйе. Өфөнән Бакса магазиннан голланд сорттары корнишон. Худайбердин авылындагы ошо өлгүлү матур йортта бай баксанын күптәнге достары яшәй. Фәһимә менән Салават Сыңгыдовтар улар. Уңган баксасыларның Өфөгә барып, үзләре откан бүләкләрне алырга һич тә вакытлары юк. Шуга юл ыңгае хәлдәрен белеп, бүләкләрен тапшырып сыгырга булды. Каумыгыз Салават агай. Фәһим апай, каумыгыз. Яшәгез каты булһа килегез әле. Менә Салават агай һезгә бу тырма 3 ел хезмәт итәсәк дип язылган. Менә ошында этикеткаһына 3 елдан һоң яңһанап килербез. Фәһим апай, һезгә секатор. Ботактарды гына кыркмай ул, теге боттарын, өрәк боттарын оста кырка бул неме? Секаторым как раз ханганины, колай рәхмәт, колай һәйбәт булды. Менә Бай бакса программаһыннан ошындай диплом. Бай бакса телевизион конкурсының иң оригиналь уңыш номинациясында еңүче Фәһимә Салават Сыңгыдовтар бүләкләнә. Башкортстан Юлдаш телевидение директоры Шамил Булатулы Ишемьяров үзе култамгаһын куеп, безгә тапшырырга кушты. Рәхмәт. Әлеге мәлдә нинди эштәр кыйратаһыгыз, Фәһим апай? Ана балалар белән карагат япрагы ябыз әйе. Кышкылыкка сәйгә. Аты, хәзер кимәһәң анан адактан кыйылып беткән. Кыйылып та бит, витаминлар бит әйбәт. Файдаһы булмай, менә самый хәзер ятырган вакыт җиткән инде. Һез нидер кыйратаһыгыз, Салават агай? Иртәнән кискә тиклем тынғылык юк. Менә хәттем баксаны үстерүе бит. Кәләшкә ярау авыр әйбәт. Юкмы? Юк. Баксага ярау авыр. Баксага ярау авыр. Илеп куйгыз менә ошо дипломды. Без киттек. Карагат япрагы. Карагат япрагы яйник менә никәм. Үлән сәйәдерләйгез инде. Үлән сәйгә. Фәһим апай, бында ярдәмчылар булганда, һезгә бит сәйде үзегезнең генә түгел, пакетлап сыгарырга була кышкылыкка. Туклап ябыз инде үләнде. Йыйып, хатуга сыгарырга була. Үлән сәйһез сәйсмәйбез без. Азали, Алмаз, Лияна, яңышмаһамы бит? Бай баксаның күптәнге достары. Ишалар, молодцы. Яланда ла еп алып кайталар, монда ла Яланда нимә алып кайттыгыз? Нинди үләндәр? Мәтрүшкә алып кайтты, зверобой алып кайтты, еләк япрагы, сие япрагы. Еләк япрагы ла тәмле буламы? Еләк япрагы. Еләк үзе генә түгел. Япрагы именно шуның япрагында халабыз без аның. Аның хатта төпрәһендә без калдырмайбыз, түкмәйбез. Әйдә, әдрәк мелиса япрагында йыйык. Әйдәгез. Мелиса кушабыз. Тагын нинди япрактар кушагыз? Баксала булган нинди япрактар? Мәте бар бездә, мәте бар. Шуннан яландан клевер япрагын алып кайттык. Клевер хатта? Клевер япрагын сәскәһен. Ул да шифалымы? Еще как. Курайлак япрагы дияйык та. Аны кая баксала? Артта тегин. Тегеһенә тимәгез. Яшел тәмле була бит. Яшел менә шул яшелдәрен дияйык. Был бит инде халкын дигәннән дә бик шифалай бит, Фәһим апай. Конечно. Менә бит балалар бала сактан белеп үскәс, үзләре лә адактан шуны тормышта кулланасаклар бит инде. Әнәй үлән сәйеңдәдерәк кибәрәл дидәрәләр. Шулаймы? Һаман. О, кайын урмандары ете сабып китте бит, Бана кемешләрне, Фәһим апай. Кызым, Кызыгы. эшләгән. Ай, фантазерка. Был филдерә Айгөл эшләнеме? Бөтә Айгөлдән эше. Һезнең шәхси рәссамыгыз бар инде. Кил. Халисә, бунһы борос теплицаһы мәллә? Әйе. Борыстарыгыз матур. Ничек шулай матур итеп үстерәгез? Колактарынан тартагызмы, әллә берәй дугаһын беләгезме, берәй нимә һибәгезме? Иртәрәк утыртабын, удобрение дип баягы удобрение беден үдәнең картәлә бит инде шул. Шул универсаль? Универсаль. Органик ашлама бит инде. Уны бит күпләп базарга сыгармыйбыз, үдәбез артканы сыгарабыз инде. Карбуздарыгызга менә тәгәрәп үсергә бик урында юк. Бер яктан кыярдар, бер яктан бурыстар. Ничек үстерәгез карбузды? Арбузларды без монда әле менә сетка былтырга торган сеткаларла тора. Ошондай сеткалар инде. Шуларга халып бәйләп элеп куябыз. Әйе. Ул шулар үтеп, дурайып 1,5 кило, 2 кило тирәһенә җитәләр. Ә ниндәй сорт?
Сорт біздің сахарный малыш в основном өстеребіз. Ол бізде. Искужинский сорт мәллә дип торам. Ауыл халқы бұлайда ысыр мекен деп иліп те қарағаннары бар, ақылынып тұрғанына итлерлі кете тұрғайны. Менә һеҙҙең өлгөгә эйәреп, ауыл халҡы нимәлер үстерә башлагандар бармы? Бар. Хәҙер бит поликарбонат. Әйе. Оңай ғына бит инде. Теплицалар үстереге алып қайталар, бізге келіп һорашалар, нисек үстере сыныпта қиярлар үстереп кетергә бик белмәһәң ана бик ауыр. Беҙ шул саманы үттек бит инде. Хәҙер генә опытлар идек. Үҙегеҙҙең хаталарығыҙҙа үстерергә өйрәнегеҙ дип кире борып сығармайығыҙмы? Юк, өйрәтәбеҙ. Килегеҙ дип өйрәтәбеҙ. Хәдисә, был еләктәрҙе әле рассад итеп үстереп һатаһығыҙмы? Бырыңғай. Біз еләклерді сын еткенде һеңлем генә биреп киткәнен, ул теплица, бәләкәй теплицаларда ултырғайны. Менә быйылғы йылда мен шуларҙы айырып яшикләргә ултыртып ҡараным. Үҫәме? Емеш бирдеме? Мына быйыл хәҙер бер бирҙе, икенсегә бир, менә өсөнсөгә биргә ултыра. Өсөнсөгә? Өсөнсөгә менә анда бер нисә йәш чыгандар ул ҡына. 2-3. Июль айында баҡса еләгенән өсөнсө уңыш алыу тик уңған баҡсасыларҙа ғына булырға мөмкин. Был теннис өстәле тием. Сей әҙерләй торған өстәл мәллә? Сей эшләйбеҙ, ошо итеп сей әҙерләйбеҙ. Сейҙән ҡушағаннары ла теннис уйнап алаһығыҙ. Мына хәзер ҡушабыҙ да мына үләндәргә. Фәһим апай, һөйләп китегеҙ әле. Нисә төрлө үләннә был нимә ул? Мин беренсегә күрәм. Иван-чай. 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 Элек бит шуны сей итеп эскәндәр дә инде. Хәзер менә яңы. Биялиле яғында күргәнем бар, онда ҡыҙыл сәскә ата. Ҡыҙыл был әле, был да ҡыҙыл ине ул, менә кипкә шулай була. Кипкәс күгәрә шулай. Нигә барганда мин үҙем учалыға барған ваҡытта юл буйында 2 яҡлап ошо иван-чай үҫеп утыра. Мына хәҙер һыҙырабыҙ да мына шуны. Әйе. Шулай итеп. Әйе. Үлән сәйгә ҡушабыҙ әле был. Мәгәле, ярдәм итегеҙ әле. Былары? Былары ер еләге япрағы. Быны Салауат ағай алып ҡайтты. Әйе. Үҙе сәй яратам әллә Салауат ағай? Үҙе үләнһеҙ эсмәй. Сәйгә Был япрағы был. ваҡ ҡына, был ниндәй ҡырағай сейә? Ҡырағай сейә. Ҡырағай сейәнең нейһе иң тәмлеһе ҡырағай сейәнеке. Мына ҡортҡа һала минең әсәйем. Ну мына әле. Сейәле ҡорот тиҙәр. Әйе, мына әле нитеп булмай, һыҙырып булмай. Әйе, һабағы менән һай. Юҡ, мына кипкәс ҡағып ҡына алабыҙ. Әле йыйып алып килгән ҡарағат, ҡурай еләге япраҡтарында башта киптерергә кәрәкме? Айырым-айырым. Әйе, айырым-айырым киптерәбеҙ дә бер ҡушабыҙ. Но мин ҡарағат япрағы белән малина япрағын аны быҡтырып та эшләйем, бал ҡушып. Нисә төрлө үләнде ҡушабыҙ, нисә төрлө үлән ҡушһаң һәйбәт була? Минең 12 төрлө булып килеп сыға ҡайбер йылы күберәк тә килеп сыға. Сөнки әле менә юкә сәскәһе йыйылмаған. Ҡурай еләге япрағы, ҡарағат япрағы, еләк япрағы, мята, мелисса, сия, зверобой. Тейбеҙе бит инде һара мәтрүш, балай мәтрүш. Ҡайбер кешеләр алмағас сәскәләре, жасмин бына һеҙҙең үҫеп ултыра, ондай нимәләрҙе лә ҡушаларҙыр. Ҡушалар. Гөлйемеш сәскәһен. Әле әлмөрөн өлгөрмәгән, әлмөрөндө һалау. Әлмөрөн гөлйемеш инде. Әйе, ҡарағат япрағы, малина япрағы. Күпме был һала? Артыҡ түгел, зыян түгел. Зверобой белән мәтрүшкәне ныҡ күп ҡушмайым мин. Шунан мята белән мелиссаны күп ҡушмайбыҙ. Ә мынау нейҙе, мына клеверҙы. Әйе. Туҡранбаш тиҙәрме? Туҡранбаш инде башҡортса күпме ҡушһаң да. Сия япрағында бик ныҡ күп ҡушып булмай, тоже еҫе апару бит тәмле. Ну мына еләк япрағын, аны күпме ҡушһаң да бер ҙә зыяны юҡ шикелле. Һеҙ киптерәме? Мин аларҙы вис киптерәм. Әйе. Мына һәр береһен сезонына ҡарап йыя барабыҙ, киптерә барабыҙ, онан һуң бөтәһе лә йыйылып бөткәс, болғатабыҙ да, ҙур бер тоғом бар. Мына шулай. Ошо бейеклектә булып китә ул үләндәр. Әйе. Болғатаһы? Болғатам, ултыртып ҡуябыҙ да, семтеп кенә һалып сәй исәбен шул. Беҙ Алтыновтарҙың кәбеҫтә баҡсаһында. Кәбеҫтә генә түгел, картоф баҡсаһы ла шикелле бында бит. Менә был биләмәне күптән үҙләштерә башланығыҙмы? Ҡасан алдығыҙ ошо баҡсаны? Быны беҙ ала биреп, ташлай биреп, кире алып. Көс етмәйерәк булдымы? Әйе. Шунан мында 3 гектар, но мында полностью кәртәләнмәгән әле. Кәбеҫтәгә шул инде ултыртҡас, принимать итһә, беренсе очередь бәләкәс кенә ҡуңыҙлар асай башлай. Бында ла уже бар, бына күрәгеҙ япраҡлары, мына. Мына һарғайған, Мына тора иләй башланы, мына сиңерткә шикелле икән. Шулар асай. Шуны ағылайһың. Шунан һыу постоянно инде. Һыу һәйбәт була. Һыуҙы менә шай арыҡлап тороп ҡуяһығыҙ бит. Әйе. Һыуҙы күп һәйбәт ҡуяған, шул тием ҡыйҙа шәп сыға. Ҡыйында ултырырға кәрәк. Алап ота бит 2 тапҡыр сыға йәйҙә. Әйе. Кәбәҫтә араһын күләгәләп алһа, ул үсә алмай.
Шуға тиклем генә. Кәбестә ошай тарбакланып үсеп китһә, тарбайып япрактары Уна арасына сыгалмай. үлән үсмәй. Үлән үсәлмәй. Былтыр алып килеп караманыгыз инде, ашнама һитмәнегез. Һитмәне, шунда да һәйбәт үскән. Ул бит яңа ердә һәр нимә һәйбәт үсә. Быел минерал ашлама кулланырызмы, юкмы дигән уйда тора ул аптырга. Кәбестәне Кулланһаң, атканда кыенга тура килә. Минерал ашлама кулланган кәбестә сирий. онһыла бар. Бар тозлаганда сирий. Хату буенча проблема юкмы? Юк. Картофта ла юк. Үстергән нәмәгез береһе лә ятып серемәй инде. Сиремәй. Килемдә гадәттә ул катын-кыз белә инде бит, Хәдисә. Әйе. Аксаны катын-кыз оста исәпләй. Бармы килем менә шу бакса эченән? Исәп кенә булмаган инде моны хәтле әйберләрде үстерәндә көзгә табан бер килемен әлбиттә һанайбыз. 300-400гә менә быеллары былтыргыларыбыз булды. Йылкыны бергә бетәһәм кушаң баксаны шулай килем килә. Балаларды укытуга Әле ике кызыбыз студенткалар бит инде булды. Әйе. Әле лизингка алган техникаларыбыз булды. Ягъни һез шәхси хуҗалыктан хәзер фермер хуҗалыгы оештырдыгыз инде бит. Дәүләттән ниндидер ярдәм да алаһыгыз. Ярдәм да алдык, райондан 300 мең алдык. Картофел капалка алдык, сажалкаһын да алдык, ватапомпа, кәрәк-кәрәк менә һау киптергәс инвентарьлар алдык. Ягъни тырышагыз инде кул көсөн кәметергә. Әйе, әлбиттә. Бакса эшенә тотынга үкенмәйсезме, Альфред? Бер бакса гына түгел, ялкын да әйтергә. Әйе. Ул йылкыны күп күрәйин, шуңа йылкыһын да параллельно алып барырга булдык инде. Һез баксаны ташлагыз килмәй. Мин баксаны ташлаган килмәй. Гектарлап үстерәң, улардан әлбиттә файдаһы ла, уңышы ла, урожай ла күп була. Карагат белән нидә менә малинаны мин электән духовкала быктырып эшләй торган булгаем да. Әйе. Төнгелеккә бастырып куям. Өстенә бастырып. Әйе, бастырып куям. Авыр әйбер. Шуннан духовкага утыртам берничә сәгатькә. Тагын гына Мәсәләктә. эсселектә пешәлә, шуннан булгап утыртам кайвакыт. Бер дур 10 литрлык кастрюльгә мәсәлән, тутыргансы ни халаң, 1 палитр бал халаң да бал еселә сыга, карагат еселә, малина, курайләге еселә. Шуннан шул килеш хакланамы? Аны хәзер сыгарып яяһың. Әйе. Ана сәй коры була бит, шуның мак коры булгансы тышта киптерәң дә, тышта тибинде күләгәлә. Аның гесе бөтә кругага тарала ул. Аны кеше может Мураккала барып, Өфөгә лә барып битәләр. Нимә шәйгез өчен, инде һездә 7 сәгать дип күршеләр аптырай торган ул эшләгән вакытта. Үләнһез без сәйсмәй, без тәме шунда бит инде. И файдаһы ла күп инде. Нисә мең кәбестә утырттыгыз быел? 7 мең ярым сәстек сименага. Әйе, бар асыкмагандыр инде бит. 6 мең тирәһе утырткан. Ошо урман авызынан аюдар төшеп, хайыр хуга тигез. Кәбестәне хугысы 2 аяклы аюдар юкмы? Пока буганы юк. Хаклап ятмайгызмы шунда, кавыш корып? Менә быел уйлайбыз, быел күпләп утырттык. Ну кәзәләр бар инде авылда кәзәләре. Иң зур уңышта һөйләнек, Альфред, иң зур баш кәбестә. Үлсәп караган булды, элек тегендә ишек алдында үстергәндә. Әйе. Москвадан Средисветовтан яздырып алган сортлар 12 килограммга җитә. 12 килограмм? Әйе. Бит аптырай Ул торган. мына зурлыктыр инде ул. Әйе, көз. Зур арбузлар шикелле. Аслан средний весы була торган 6-8 кило. Зур, бигрәк зур. Шуннан да кызыксыну. Баягы иң зур великаннары 12 булды. 12 килограмм. 12 килограммлы кәбестә Елайыр районы Искужа авылында гына үсәлер ул. Былтыр карты совет булды. 3 тонна ярым тирә булалар. Әйе, кәбестәне күпме? 2 тоннага якын булалар иде. Менә бит ысын мәгънәһендә бай бакса. Фәһим апай, һез бында күршелә балаларыгыз белән бергә яшәйсез. Былтыр һез бай бакса конкурсында еңдегез. Шуга быел без һезне катнаштыра алмайбыз. Димәк, быел Күгәрсен районы Ходайбердин авылынан бай бакса конкурсында Айгөл, Илнур һәм Лиана Айткыловтар катнашасак. Улар өчен тавыш бирә онытмагыз. Айгөлдең матур баксаһын күрдек. Ул бит инде үзе һөйләмәй, бик баҫалҡы. Һөйләгеҙ әле, нинди оҫталыҡтар бар Айгөл менән Илнурҙың? Кайын урманы Айгөлдеке ул гына түгел, бөтә анда дельфинарий да Айгөлдеке, корттары ла аныкы, өйҙәре ла аныкы, яңы өй яһап ҡуйған уланда без сүрәт төштө. Рәсемдән уҡытам әллә ул? Табиғи инеһе талант үҙенең. Һөнәре буйынса? Уҡытыусы һәр сығыуыңа ишек алдында бер яңы нәмәне эшләп ҡуя инде. Балаларығыҙҙың баҡсаға, матурлыҡҡа ынтылғанын күреп, үҙегеҙ икеләтә бәхетле булып ултыраһығыҙ инде, Фәһим апай бит. Лечит мята невралгию, а свекла гипертонию. Земляника гонит соль, а шалфей зубную боль. Сон вернут пустырник, хмель, силу, бодрость, мед, женьшень. Печень подлечи рябиной, сердце мятой и калиной. Чтоб не ведать диабета, топинамбур ешь все лето. Астму вылечим иссопом, мочевой пузырь укропом. Эти, друг, советы слушай, ежедневно зелень кушай. Шәп! Зверобой не забывай, чай с ним чаще потребляй. Ишеттегеҙме? Баҡсаларыбыҙ бай булһын.
Үзебез һау булайык. Альфред, нисә сорт картоф үстерәһегез? 4 сорт. Менә Дидо дигән сорт. Дидо. Дидо. Голландский селекция. Бында сәселгә беренче репродукция. Нимә була инде беренче репродукция? Ул супер элита. Элита. Шуннан һуң бездә беренче репродукция Әйе. китә. Без колхоз Салаваттан алдык. Менә үз район колхоз Салаваттан. Уңды менә күреп торагыз. Бүтән якка тагы сортлар әле слабыйрак сыгы. Әйе, был матур гөрләп утыра, ямь-яшел. Каждый яһында менә бер ниндәй промашка юк. Картоф эре була. Картофы менә былтыр үстергәндә литр банка зурлыклары. Банка зурлык. Әйе, исендә пустота юк. Каралмаймы исе? Исе караймай да арамай. Исендә ни пустота юк. Крепостной Елайыр елгаһының тугайын Дидо сортлы картоф бик яраткан, бик килешкән был картофка бит. Һез дә үстереп карагыз бу сортты. Бай бакса тапшыруының иң яхшы гаилә баксаһы конкурсында ал сыйныфтарга тавыш бирергә дигән өметтә калабыз. Баксасылар өчен иң ямьле, иң уңышлы елек мәле йетте. Безгә бай бакса программаһына шылтыратып һорайдар. Елек йыра кайда барырга була? Шарангамы, Шишмәгәме, Кырмыскалыгамы? Безнең җавап бер Борай районы Вострецово авылына, Марат Назаровка килегез. Марат, ничәнче ел елек үстерү шөгыльләнәһегез? 11 елны башладык, көзгө вакытны утырттык бит инде. Пробный гана 600 түп алдык та утыртып калдык. Картоф баксаһында бит. Әйе. Бәрәңге баксаһында. Бәрәңге бакчасында утырттык, бер бәләкәй генә участогына инде. 1-2 ел үзебезгә дип кенә җыйдык бит инде. Гаилә өчен? Әйе. Тугандар өчен? Туганнар өчен дип. Әкренләп зурайта башладык бит инде. Әлеге мәлдән күпме майдан җирдә елек үстерәһегез? 35 сотый тирәсе инде. 35 сотый? Әйе, 3 бакча басып алдым бит инде. 55 гектар анда общий территориясы. Быелны күзгә утыртырга дип инде. Әле ерен әзерләйһегез? Әй, җирен аны җәй буе әзерләргә кирәк. Шул где-то 4 тапкыр сөрергә кирәк инде аны. Эшкәртергә кирәк. Файдаһын күрәһегезме? Кемдер ярдәм итә? Гаилә менән генә эшкәртәгезме шул тиклем 35 сотый ердә? Әле авылдашларыгыз да ярдәм итә? Авылдашларда булыша, туганнарда булыша, җыешырга, ничергә, утарга булса, обработкага менә казып чыгарга кирәк була бит инде. Күмергә кирәк була. Менә былтыр 300-дан артты уже чистый прибыли. Быелны әлеге көнгә 150 мең. Җыючыларга түләйм бит инде, бөтен расходтан калып, где-то 150 мең. Июсыларга күпме түләйһегез? Бер ведро, 5 литр ведро җыйган өчен 100 тәңкә түләйм. Менә бит авылдашларга ла һез Әйе. эш урыны булдырганһыгыз. Сезонны гына менә теге хоть әзрәк булса да, алып кешене әйбәт бит инде. Кайда һатаһыгыз? Проблема юкмы һату менә? Әле менә Бирскида сатабыз, Уфага кайсы көннәрне барып Алып киләбез. барасыз. Әйе. Килеп үзләре йыеп алучылар юкмы? В дальнейшем битермен дип уйлайм инде. Килеп җыйсалар, мәргә расходы әзрәк була. Хакында очрак куям бит инде. Кешегә дә яйлырак була. Марат, һезе саф капиталистик мөнәсәбәттәр дип әйтергә була, чөнки һез гаилә гызларына ла түләйһегез. Шулык менә улыгыз Артурга ла бит. Әйе, әйе. Теге горный велосипед алды үзенә, әйбәт кенә теге. Быелны уже игровой компьютер кирәк дип инде. Менә кирәк булгач үзең эшләп аласың инде. Нисәдән торып киләһегез ошонда? Һез бит Бөрө калаһында яшәйһегез, Әйе, әйе? бүген Вострецово, Борай районы Вострецово авылына нисәдән торып эшкә киләһегез ошонда? менә бүген 4тә торып, уже малай белән бергә 4тә торып килдек монда. Көтүчеләрдән дә иртә торасыз. Әйе. Менә апалар, алар тоже менә уже 4тә торып, менә 5 жартада уже җыя башлаганнар. Електе тәрбияләгәндә генә, матур итеп тәрбияләгәндә генә һәйбәт уңыш алып була. Менә яй көне она ничектер ашларга кирәкме електәрне? Минем принцип шулай дiyem. Теге җиләге әз булса да булсын, но Таза булһын. таза булсын инде. Тиресне менә беренче эшкәрткән чакта аны, менә җиләкне утырткан чагына, аны да күп кирәкмәй бит инде. Менә һез елек кенә хатаһыгызмы, әллә үсентеләр дә хатырга планлаштыраһыгызмы? Әйе. Рассада. Рассадан ай. Яз күз сатабыз инде. Менә Бирскига алып барып сатам. Булай килеп алучылар да бар теге. Даже питомниклар килеп ала башладылар хәзер бу yerдә. Бер ишетеп калган идем, Башкортстанга 400 питомник кирәк, Шишмәнеке кулк дигән. Тогда только менә Башкирия җиләк белән туячак инде. Күрдегезме, тамашачылар? Әле кемдер үз өчен асмаган, кемдер елек үстерү белән шөгыльләнергә теләй, рәхәтләнеп Марат Назаровка килеп өйрәнеп, яки зур питомникларга барып өйрәнеп елек үстерергә була. Чөнки бу базар әле тулыгынча тәэмин ителмәгән. Әйе. Менә шәһәр кешеләрне аларның бит инде каждыйда возможность юк, теге җиләк үстереп, нитеп. Әйе, шөгыльләнергә. Әйе. Ерләре лә юк. Җирләр дә юк. Шуларга менә күздән мәргә җиләк заказать итсәләр, менә рассада. Мин шул җиләкне үстереп бирәм. Үстереп бирәм дә, и җиләген үзләренә җыеп алалармы, илтеп бирәм инде шундый менә. Ягъни улар шу һезнең хезмәткә акча халырга тиештәр һәм җиләктә алалар. Әйе. Күпкә ошсызрак була. Bunday хезмәтне күрһәтүсе берәү дә юктыр әле Башкортстанда. Челябинск ягында молочный продукцияларны кешегә шулай тараталар шәһәр. Ягъни Сыерны сатып алалар да фермерны. кулланусы һыерды һатып алалар инде. Әйе. Хөтләтә, продуктлата биреп тора. Бирә. Мин җиләкне шулай интергә димәм.
бик яхшы идея. 55 гектар ерегездә лә емеш еләкләрегез ишелеп уңһынала бирһә. Шәп гаилә баксаларын күрһәтәгез. Кайда тавыш бирергә һуң дип һорай бездән баксасылар. Һораһандар, җавап бирәбез. БСТ сайтында, конкурслар бүлегендә, Бай бакса битендә, әле түгел, сентябрьдә. Быел тавыш бирү 10 гына көн барасак, 3 сентябрьдән 13 сентябрьгә тиклем. Инде 17 сентябрьдә без иң яхшы гаилә баксаһын беләсәкбез һәм вәгъдә иткән бүлекте тапшырасакбыз. Артабан нимәштәрбез икән? Яшәйек әле күз күрер. Бакса үстерүне тыйган закон сыкмаган. Киренсә дөнья үзе безне баксаларга куа түгелме? Шулай булгас, артабанда дөньябызны бергәләшеп бакса итәйек.